Сәлем. Біз бүгін тағын урамда теготнадағы шикілі, матур, рәхат хауа тұрышы түгіл. Yüzüme de şıqqandır indi o. Hem миңа бүгін ирік берділер, нәрсе сөйлесін келсе, шуны сөйле dediler. Шуңа күрә менің хабарлар сөйлесі келмейді. Сөйлесі келмейді просто. Тек бір-екі хабар сөйлеп кетсем бола бетен деймі? Қорқынышты бұл бетен де. Mesela күлем мен. Мен истерика. Бірінші хабар. Транспорт министрлігі машина йөртүчеләргә һәм җәмәгать транспорты йөртүчеләргә юлда барганда йоклап китмәскә ярдәм итә торган проект башлап җибәргән. Ягъни система, датчик системасы була инде. Һәм әлеге пилот проекты берничә регионда исәпкә алыначак, ягъни тикшереп каралачак. Аның берсе Татарстан, әлбәттә инде. Бездә иң беренче тикшереп карарга кирәк бит әйберне. Мәскәү, Калуга һәм тагы берничә регион. Иң кызыгы, алар әле үзләре дә белмиләр, ничек алар тикшерәчәкләр. Анда берничә вариант бар. Ул беләзек булырга мөмкин. Юл йөртүченең пульсын тикшерү ярдәмендә аның игътибарлылык дәрәҗәсен, бдительностен тикшерә торган система яки камера. Һәм ул юл йөртүчегә төрле сигналлар биреп торачак, әгәр дә ул йоклап китә башласа һәм игътибарын югалта башласа. Менә башта уйлап бетерегез, нәрсә эшләргә телисез. Аннары проектлар тәкъдим итәргә кирәк. Менә былай гына булмый, ярамый алай җиңел генә. Ну, шәп инде. Так. Тагы бер хәбәр бар әле. Тагы Татарстан, тагы бер татарстанлылар белән горурланырга сәбәп. Нефть магистрали, Татарстанныкы буламы ди. Нефть магистралиннән 100 куб метрга якын нефть урлаучы кешене тотканнар. С поличным дип әйтик инде. Һәм ни рәвешле ул аны оештырган? Менә без уйлыйбыз бит инде, анда җыен байлар гына, анда чиновниклар гына акча урлыйлар дип. Юк, нефть урлыйлар дип. Алай түгел. Бераз гына хәләкәррәк булырга кирәк, смекалка булырга тиеш. Һәм менә монда безнең Татарстан безнең якташыбыз дип әйтик инде. Искиткеч инде. Кыскасы, ул криминальный врез дип атала инде, криминальный врез ясап, бер магистральның бер урынында 3 километр ераклыкка шланг буламы инде. Нефтьне нитер өчен шланг сузган һәм шул шланг ярдәмендә ике зур резин савытта 100 куб метрга якын нефть саклаган. Хәзер аны тикшерәчәкләр. Аннары бәлки хөкем итәрләр, бәлки итмәсләр. Шигырь сөйлисе килә. Мин яттан белмим. Минем гел шигырь сөйлисе килсә, иң беренче башка килгән шигырь. Менә була бит шундый берәр җыр гел башта әйләнеп йөри торган. Ул берәр популяр җыр булса инде менә шулай нервыда уйный инде, ул һаман синең башыңда әйләнеп тора. Бу шигырь минем кичкенә вакыттан бирле башымда әйләнеп тора. Һаман менә шул бәйрәм киче саф һава, тәңкә кар ява. Мамыктай җиргә ята, кыш бабай кар ярата. Минем һаман шул шигырьне сөйлисе килә. Җәй көне көткәндә дә анда, хәзер дә, кыш көне дә. Мен күренәдер инде кәеф юк икән. Башыннан очып киттеләр. Сөйләп торыйм инде һаман. Бу мин уйлаганнан күпкә уңайлырак булды. Шушы моментта безнең чыгарылышка Әрмән абый килеп керә һәм чыгарылыш өзелә. Шуңа күрә мин хәбәрләрне хәзер сөйләп бетерәм. Рубль, ягъни сум, дөньядагы валюталар арасында волатильлек, ягъни волатильность буенча икенче урынга күтәрелгән. Беренче урында песо. Волатильлек ул гади генә итеп әйткәндә валютаның билгеле бер вакыт аралыгында кыйммәтенең үзгәрүе. Ягъни стабиль түгел дигәнне аңлата инде. Әгәр дә 1-2% кына була икән волатильлек, бу яхшы.
Әгәр дә инде ул 10%-тан артып китә икән, димәк, валюта стабиль түгел һәм бу начар. Һәм бүгенге көндә рубльнең волатильлеге 24%-ка җиткән. Һәм икенче һәм соңгы хәбәр дип әйтик инде, никадәр генә җылы һәм рәхәт булмасын һава торышы, алданып йөрмәгез зинһар өчен, чөнки синоптиклар атна азагында төнлә һава температурасы -10 градуска кадәр җитәчәк дип белдерә. Шуңа күрә җылы киенеп йөрибез, бер-беребезгә җылы сүзләр әйтәбез, һәм барысы яхшы булачак. Хәзергә минем хәбәрләр тәмам, һәм без әрмән фәлсәфәсе сәхифәсенә күчәбез. В принципе, говорят, что ходите на выборы, да? А когда народу нельзя никуда ходить, культурные мероприятия, так что можно заразиться. Давайте я предлагаю пока временно его отложить, пока вирус не пройдет. Хорошая идея. Это не идея. Я думаю о народе. А они думают о власти. Как бы штурвал не это самое. А что там, много же посылать со всех сторон. Я не знаю, она миллионными тиражами. Ты главное сейчас возьми один козырь. Сейчас актуальный коронавирус. Скажем, новый рецепт. Прямо ресепшн. Новый рецепт. Скажи, что борьба это самое и Казань, Раша, это заразы могут людей объединить. Да. Когда все хорошо, люди воюют. Когда всем будет плохо, а мне нечего терять. Я вот наблюдатель. Человек может как минимум жить 120 лет. У него сердце, мотор, трубки, все на 120 лет рассчитаны. А может и больше. Но его губит постоянно стрессы. Стресс. О, гаишник там стоит, там камера, туда нельзя, туда нельзя, туда нельзя, сюда нельзя. Ну что это такое? Поэтому единственное спасение, Гузели, единственное спасение, пойдемте